Республикада бүгін мәтәм көне. Кеше Казанның 175-ші мәктәбендә булган фаҗигадан соң Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шундый карар кабул итте. 19 яшьлек Илназ Галәвиев уку йортына бәреп кирип педагоглар һәм укучыларга утлы коралдан атты. Атучыны тоткарлыйлар, хәзер ул тикшерүдә. Медицина хезмәткәрләре зыян күрүчеләрнең гомерен саклап калу өчен көрәшә. Балалар белән психологлар эшли, барлык мәктәпләрдә дә куркынычсызлык чаралары көчәйтелгән. Татарстанда тикшерүләр башланды. Президент йөкләмәсе буенча барлык белем бирү учреждениеләрендә куркынычсызлык нормаларының үтәлешен өйрәнәләр. Бүген башкаланың барлык мәктәпләрендә укулар туктатылды. Ә фаҗига урынында стихияле мемориал барлыкка килде. Анда шәһәр халкы чәчәкләр, уенчыклар алып килә, шәм кабзалар. Бүген барлык мәдәни күңелләшү чаралары кичектерелде. Рәсми очрашулар һәлак булганнар истәлегенә 1 минут тынлык белән башлана. Бүген мәрхүмнәрне соңгы юлга озаталар, алар Казанда, Биектау районында җирләнә. Республика хакимияте җирләү эшен оештыруны үз контроленә алды. Татарстан президенты кушуы буенча республика хөкүмәте һәлак булганнарның туганнарына кирәкле ярдәм күрсәтә. Аларга 1 миллион сум, авыр һәм урта дәрәҗәдәге яраланучыларга 400 мең, җиңел дәрәҗәдә 200 мең сум түләнәчәк.